Башкорт әдәбияты тарихи инглиз телендә. Башкортстан галимдар әзерләгән 7 томлык йыйынтык берничә ел элек рус телендә дөнья күргәне, хәзер ул инглиз теленә тәрҗемә ителә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшырыбыз студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре докторы, Тарих, тел һәм әдәбият институтының әдәбият бүлеге мөдире Миңлегали Надыргулов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Миңлегали Хусейнович, шулай да башкорт әдәбияты тарихи йыйынтыгы хәзер инглиз телендә дөнья күрүгә әзерләнә. Был йыйынтык ни өчен кирәк һәм был эш өстендә кемдәр эшләй? Был йыйынтык әлбәттә бик кирәкле дип саныйм. Чөнки без башкорт телендә, адак рус телендә, менә рус телендә 4 томда, башкорт телендә 7 томда әзерләп сыгардык. Әле руссаһы 4нче томы әзерлек өстендә. Әлбәттә bir қалың гына том итеп әдәбиятыбыз тарихын инглиз телендә лә сыгарга ниятләйбез. Чөнки әдәбият тарихын башкорт телен белгән укучылар гына түгел, тотыш дөньяга танытырга кирәк дип исәпләйбез инде. Һәм менә бу эшкә берничә ел элек ныклап тотынып киттек. Һәм бу авыр гына, катмарлы гына эш, әдәбият тарихын борынгы усырлардан алып хәзергегә тиклем җиткереп, буны бер китап эсендә генә бирергә кирәк бит инде. Шул ук вакытта хаталарда булырга тиеш түгел. Һәм инглиз телен бик яхшы белгән белгечләр тәйялеп битергә булдык без. Улар башкорт телен ни тиклем белә? Уларга тексты кыскартылган вариантта рус телендә мин үзем әзерләйм. Хәзер Бик һәйбәт белгечләребез эшләне. Менә әле Кулыева Айгөл Альберт кызы эшләп китте бер 3 ел тирәһе. Ул безнең әдәбият тарихын борынгы усырдан алып, шул Совет усырына тиклемге 17нче елларга тиклемге усырын эшләп әзерләп китте. Уны бәлки якын арала айрым китап итеп сыгарырга ниятебез бар кебек инде. Әлбәттә, уны айрым китап итеп yetkерер өчен уга инеш сүз кирәк айрым, йомгак өлеше һәм башкалар эшләре байтак кына бар әле әлбәттә. Хәзерге көндә без Сөләйманова Айгөл Салават кызы белән эшләйбез. Улар икесе лә чит илләрдә практика үтеп кайткан кешеләр, инглиз телен бик яхшы беләләр. Тәрҗемә югары сыйфатлы булса, тәрҗемә югары сыйфатта булса, һәм буга без һич кенә лә шикләнмәйбез. Улар бүтән эшләрдә лә инглиз телендәге материалларны, төрле галимнарның әйтәйек мәкаләләрен, монографик хезмәтләрен дәге инглиз телендәге текстларны шулай ук улар кулы аша үтә ине. Һәм улар менә бу өлкәдә шактый гына тәҗрибәле шәхесләр инде. Һеҙҙең тағы бер зур эштәрегеҙҙең береһе ул Урал халыҡтар әҙәбиәтенең йыйынтығында башҡорт әҙәбиәтен сағылдырыу. Белеүемсә, әле 2 томы сыҡҡан, 3нче том әҙерләнә. Без Екатеринбургта, ошо Уралда борон-борондан төпләнеп йәшәгән халыҡтарҙың әҙәбиәт тарихын әҙерләү эше менән күптән шөғөлләнәбеҙ. Ул 2004-5 йылдарҙа уҡ башланып китте ул. Һәм әлеге көндә уның 2 томы баҫылып сыҡты. Ҡайһы бер томдар 2-шәр китаптан тора инде. Бында без башҡорт әҙәбиәте тарихын әлбәттә лайыҡлы итеп, халҡыбыҙҙың рухи мираҫын шул рус телендә шулай уҡ бирә барабыҙ. Был китаптар шулай уҡ боронғо әҙәбиәтебеҙҙән башлана. Боронғо әҙәбиәтебеҙҙән башлана. Унда әлбәттә рус әҙәбиәтен 16нчы быуаттан башлайҙар инде. Бында Уралдағы рус әҙәбиәтен. Шулай уҡ коми әҙәбиәте, удмурт әҙәбиәте һәм башҡа менә ошо Уралда бөгөндән төпләнеп йәшәгән халыҡтар әҙәбиәте. Шул иҫәптән башҡорт әҙәбиәте лә унда лайыҡлы урын ала. Без унда әҙәбиәт тарихын һәм күренекле яҙыусыларыбыҙҙың ижады менән уҡыусыларҙы таныштырырға маҡсат ҡуйғанбыҙ инде. Әлеге көндә 3нче томды әҙерләү менән мәшғүлбеҙ. Унда нинди осор ингән? 3нче том 1900 йылдан 1955 йылға тиклемге осорҙа ала инде.
рус әдәбиятчылары 1995 елдан башлап алалар, әбі 1900 елдан. Һәр әдәбияттың үзенең ниндәйдер бер теге Үзенчәлекле этаптары бар. Үзенчәлекле этаптары бар, һәм шуңа күрә барлык әдәбияткә бер үк этапка куеп, кыска әйнегә кую мөмкин түгел. Калыпка индереп булмый. Калыпка халып булмай. Шуңа күрә ундай нейде Екатеринбург галимдары ла аңлап торалар, һәм безгә һәрбер әдәбияткә үзенчә тиешле урын бирелә бара инде. Һәм әлбәттә без монда әдәбиятты гына түгел, гомумән матбугатты, безнең төрки язмаһында Совет осорына тиклем сыгып килгән матбугатты ла бирәбез. Журналистлар буенча ла мәгълүматлар бирелә. Төрле исемдәре билдәһез булган авторларның әсәрләренә лә урын бирелә инде. Гомумән әдәбияттәге дөйем күренештәр. Дөйем күренештәр бирелә. Һәм әлбәттә күренекле язучылар иҗады, айрым фонариклар, айрым персоналилар рәвешендә шулай ук унда урын ала. Миңлегөл Хусейнович, әлбәттә әдәбият тарихы, айрысы башкорт әдәбияты тарихы ул безнең өчен бик кызыклы. Әмма шулай да бүгенге әдәбиятыбыз турында һөйләшкә килә. Бүгенге әдәбиятыбыз, бүгенге авторларның әсәрләре, уларның тел стиль үзенчәлеге, жанр үзенчәлекләре өйрәнеләме ул? Әлбәттә, менә без 19 елда башкорт әдәбият тарихының 7нче томын әзерләп чыгардык бит инде. Калын гына, төпле генә китап булды ул. Хәзерге әдәбият ул күпкә зур әдәбият. Шуңа күрә унда безнең күп язучылар да күбрәк персонали рәвешендә урын алдылар, язучылар иҗады. Әгәр быга тиклемге 6 томлыкта 7-8 язучыга гына урын бирелә килгән буга, менә бу 7нче томда уларның ханы хатта 22-гә барып китте. Чөнки язучы Салават Юлаев премия лауреаты булһа, яки халык язучы, халык шагыйре дигән исеме булһа, без уларны мотлак индергә тиешбез персонали итеп. Менә бу җәһәттән инде шул хәзерге әдәбиятка үзенчә төплегенә күзәтү яһалып, без алдык инде монда шул 2нче еллар уртаһыннан алып, узган булгандың 2015 елга тиклемге усырды. Һәм менә бу эш әлбәттә тамамланган дип санамайбыз. Хәзерге көндә безнең бүлек, әдәбият гыйлеме бүлеге яңа тема буенча эш башлаган инде. Ул хәзерге башкорт әдәбиятында жанр һәм стиль проблемалары дип атала инде. Ул кайһы еллар өйрәнелә? 15нче елдан соңгы еллар. Юк, гомумән менә шул 2нче еллар уртаһыннан дип әйтәйек инде, 90нчы еллар башынан хәзерге көндәргә тиклемге язучылар иҗады, гомумән әдәбиятыбыздагы яңарыш усыры, ана шул жанрлар проблемалары, чөнки бик күп совет елларына тиклемге борынгы урта бугаттардан яшәп килгән көнсыгыш жанрлары кире әйләнеп кайтты бит инде әдәбиятыбызга. Ну, әйтәйек, мәсәл, тәмсил кебек, рубагый, ана шундай тегенейләр безнең шагыйрьләр, язучылар менә бу жанрларда ла кабаттан яза башлаганнар. Менә кисса дигән жанр, Гайса Агай Хөсәенов менә бу жанрды ныклап индерде бит инде әдәбиятыбызга. Ул жанрлар урта бугаттарда яшәп килгән. Совет елларында онытылуга дусар булып, улар яңадан менә бу жанрлар яңадан яшәй башлаганнар безнең әдәбиятта. Димәк, тап ошо әдәбият тарихын өйрәнүгә бәйле ошонда жанрлар тергезелә дип әйтә алабыз. Без был инде табигый күренеш инде ул. Совет елларынан соңгы бездә җәмгыятьтә бит инде киң юллар асылды, борынгы жанрларда тергезү эшлә башланды. Шул ук вакытта без хәзерге әдәбиятта менә әйтәйек, дини мотивтарга курылган әсәрләргә лә ныклыгына игътибар бирәбез. Чөнки үзегез беләсез, совет елларында дингә каршы көрәш барган елларда дип әйтәйек инде, менә бу дини хикмәткәле әсәрләрдә иҗат итү мөмкин дә булмагандыр инде. Һәм хәзерге язучыларыбыз менә бу җәһәттән кире
үткәндәргә, үзебезнең тамырдарга, ислам диненә кире кайтып, уларның әсәрләрендә дин әһелләренең дә ыңгай, бик көчле генә образлар тудырган әдипләребез бар. Буларны әлбәттә без һич кенә урап үтәмәйбез. Әйтәйек, менә Мәүлид Ямалетдинов агай заманында бит инде Коръән Кәримде шигъри тәрҗемә эшләп китап сыгарган кеше, Равил Тухфатулы Бикбаев. Хәдисләре. Уның әсәр поэмаһында һәм әсәрләрендә ана шул Коръән мотивтары күп кенә урын алды. Унда язучыларыбыз, Аллаһка шөкер, хәзер бик күп. Менә был җәһәттән инде без әдәбиятты яңа позициянан торып баһаларга тиешбез. Һәм был дини йөкмәткеле булу, ул әсәргә кире баһа бирү дигәнне аңлатмай. Шуңа күрә бындай әсәрләрдә лә күзе уңынан ысҡындырмай, уларға ла тейешенсә объектив баһа бирергә ынтылабыҙ инде. Һеҙҙең менән бергә эшләргә йәштәр бармы был темаларҙы күтәреп сығырға? Йәштәр, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, хәҙер фәнгә, бигерәк тә гуманитар фәнгә, дөрөҫөн әйткәндә, күпләп килмәйҙәр. Сөнки беҙҙең эштә баяғы эш хаҡы ла бик юғары түгел. Был да әлбиттә йәштәрҙе, йәш ғаиләһе булған йәштәрҙе өркөтәлер инде тип уйлайым. Шул уҡ ваҡытта аспирантура мәсьәләһе лә күпкә генә ауырлашты. Сөнки хәҙер аспирантураға күберәк түләүле уҡытыуҙы ала ҡуялар. Кеше түләп уҡырға тейеш инде. Йылына 100 нисә мең һум аҡса түләп уҡырға теләүселәр хәҙер бик кирәк. Шулай ҙа темалар бик күп, шулай бит. Темалар бик күп. Йәштәребеҙ былай бөтөнләй юҡ түгел инде. Аллаға шөкөр, эштәр бара. Ләкин күберәк булһа, беҙҙең эштәрҙә уңыраҡ булыр инде тип уйлайым. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә. Хөрмәтле тамашасылар, филология фәндәре докторы, тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының әҙәбиәт бүлеге етәксеһе Миңлеғәле Наҙырғолов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.